Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Эфирда имамнан сұрық тапшыруы. Аллахы Тағаланың сәлемі, рахматы һәм бәрәкәте баршабызда ирешсән иде. Пәйғамбәребезнең хадисен искә алып, без үзебезнең инде туганнан алып әләхеткә кадәр, бишектән алып әләхеткә кадәр гыйлем алуыбызны дәвам итәбез, гыйлем истибез. Һәм инде шушы тапшыруларны дагы сезнең өчен кадерле тамашачыларыбыз ясыйбыз. Сездән килгән сорауларга алар менә экраннарда бар безнең адресларыбыз uznaim@imamsabachka.ru яки инде Instagram соцшелтәрендәге безнең сәхифәбез Хузур Медиа. Шунда килгән сорауларга без җавапларны бергәләп эзлибез һәм инде гыйлем рәвешендә, җавап рәвешендә аларны сезгә кайтарабыз. Бүген безнең студиябызда кунакта безнең яраткан хәзрәтебез Купмара районы мөхтәсибе, ләкин мөхтәсибкә караганда безнең яраткан имамыбыз, яраткан укытучыбыз дип әйтик инде, Радиф хәзрәт Тимергалиев. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһның сәламы, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Амин. Хәзрәт, сезнең шушы студияда, Хозур нәшрият йортында күрүбезгә без бик шатбыз. Шушы очрашулар беренче булмасын, күп булсын, чөнки дөреслектә сораулар бик күп. Инде шул сорауларга җавап кайтарышсыз хәзрәтләребез, тамашачылар сезне зарыгып көтеп ала. Шулай булсын киләчәктә дә. Һәм инде озакка сузмыйча менә шушы тамашачыларыбыздан килгән сорауларга күчик тә. Беренче сорау булай яңгырый. Күз тимәсен сүзенең нинди хөкеме бар динебездә? Күз тимәсен. Яки сокланганда агачка 3 тапкыр сугып кую дөресме? Берәр төрле предметка нигә партага сугып куябыз? Аллаһның рәхмәте булсын. Менә күз тию дигәндә бик дөрес, бик урынлы мәсьәләне кузгаттыгыз. Ни өчен? Чөнки соңгы арада бик күп шалтыратулар, мөрәҗәгатьләр, шул ук әтияниләрдән, чөнки балалар күсенә, балаларга күз тия гына да түгел, улларга да күз тия, ләкин инде иң нык күсенүче безнең балалар. Шуңа да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям күз тиюне хак диде. Ягъни күз тию бар, ул хак. Шуңа да без инде аны бер ничек тә инкар итә алмыйбыз. Менә шул ук яңа туган сабыйны, әгәр дә инде без карыйбыз икән, мәсәлән, сокланып, нинди матур, нинди шибәр, нинди мөлаем, нинди көләч йөзе дип. Ул вакытта әлбәттә аңа күз тию ихтимал. Чөнки кешеләрнең дә төрлесе бар, хәтта инде үзләре дә беләләр. Менә кайбер кешеләр әйтә, минем күз каты ди. Һәм аны кешеләр арасында да шушы билге бар. Бу кешенең күзе каты, мәсәлән, бу кешенең күзе тия дип. Һәм әлбәттә инде ул кеше сокланып карый икән, баланың я җылы, я нәрсәдер булырга мөмкин. Шуңа күрә монда инде эшкерү дигән мәсьәлә бар. Ягъни Аллаһның Коръән аятларын укып, шушы баланы инде эшкерү. Ни өчен? Чөнки без һәр вакыт нинди генә зыян зарар булмасын, Аллаһ Тәгаләгә кайтабыз, аннан сорыйбыз, аңа ялварабыз. Коръән аятларын уку, Аллаһның сүзләрен укып, без шушы күз тию каршында, мәсәлән, һәрберебез мохтаҗ халәтендә Аллаһ Тәгалә инде шушы баланы, яки инде үзебезнең туганыбызны, якыныбызны шушы күз тиюдән сакласын дип, әлбәттә инде шушы эшкерүне без башкарабыз. Эшкерү дигәндә ул эшкерү инде ул дәгъват, ягъни Аллаһ Тәгаләгә якын айту, Аллаһ Тәгаләгә ягъни инде тапшыру, ягъни Аллаһ Тәгаләдән сорау. Иң хәерлесе әлбәттә инде эшкергәндә, мәсәлән, бала булсын, олы кеше булсын, янында Аллаһның сүзләрен уку, шулай ук азан әйтеп эшкерү бар. Чөнки без беләбез, азан әйткәндә инде җыен зарар, зыян, хәтта шайтан шушы азан ишетелми башлаганчага кадәр качып китәр, йөгерер дип әйтелә. Шуңа күрә азан әйтеп эшкерелә, Коръән аятлары укып эшкерелә. Иншалла шушы инде эшкерү шушы балага да, улыга да аның һичшиксез ярдәме тими калмас, Аллаһ бирсә. Менә монда язылган күз тимәсен сүзенең диндә хөкеме, яки 3 тапкыр сугып куйышын, анда мәсәлән, күз тигәч инде сез әйттегез, эшкерү бар. Менә бит әле ул күзне тидермәскә дә мөмкин. Без инде күз тимәсен сугып куябыз. Кемдер әле төкерә. Менә күз тимәсен өчен ничек карарга кешегә, яки булмасын шул ук бертен әйбергә һәм нәрсә дип әйтергә? Менә монса да бик урында инде хәзер күз тигәч нәрсә эшләгән карадык та без, күз тигәнче нәрсә эшләргә дигәндә профилактика. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям ул һәр вакыт Аллаһ исемен искә алган, мәсәлән, йортыннан иртә белән иртүк торудан башлап, мәсәлән, аның инде аерым әйтелгән сүзләре дә бар. Ашарга утырдыңмы син, юынырга кирдеңме син, һәрберсендә Аллаһны искә аласың. Шулай ук менә бала, мәсәлән, балага караганда да без инде тәкъдим итәбез, субханалла, машалла дип, ягъни Аллаһ Тәгаләне мактап, оллап карарга дип әйтик инде. Ниндидер тактага сугып кую, яки мәсәлән ипи тоту һәм башкалар, ул инде әлбәттә кешенең
ниндидер теге хорафат дип әйтелә, суеверие, ышану, ышанычы, имештер ул саклый. Мондый эшкә килергә ярамый. Бу кирәкми. Чөнки инде сугып куйсаң, теге такта синең сакламый бит инде шулай бит. Яки мәсәлән кемдер бити куя яки нәрсә. Әлбәттә алар әйтә инде без бити саклый дип әйтмибез, кешенең күзе шуңа төшә дип әйтәбез дип әйтүчеләр дә бар. Ләкин менә кеше аңларга тиеш. Бүтән бер нәрсә дә саклый алмый күз тиюдән, иллә дә мәгәр Аллаһтан кала, ягъни Аллаһның ярдәме. Шуңа Пәйгамбәр саллаллаһу көн саен йокларга ятканда да инде Коръәннең аерым бер сүрәләрен укып үзен баштан аяк эшкәрә торган була үзен. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу да мәсәлән Анада инде сихр керттеләр, мәсәлән, шушы күз тию шикеллек. Шуңа да һәркем үзен сакларга тиеш, үзенең гаиләсен сакларга тиеш. Аеруча да минем инде мөрәҗәгать итәсе килә. Әтиләр, әгәр дә инде гаиләдә мәсәлән сабый туды икән, әти кешенең бер эше өстәлә. Ягъни көн саен кич белән йокларга ятканда, шушы балабызны инде эшкереп, аңа Коръән аятлары укып, аңа инде шушы Аллаһның ярдәмен, Аллаһ Тәгаләнең сагын, әлбәттә инде без үзебез үк шушыны башкарырга тиеш. Бу өлкәдә әлбәттә әтинеке көчлерәк була. Шуңа әтиләр үзегез белмәсәгез дә, китапны ачасыз, китаптан карыйсыз. Шушы китаптан инде мәсәлән Әл-Хам, Аятул Курси, Кул хуаллаһ фәләк нас, ул кичкенә генә сүрәләр, алар Хафтия Шәриф китапларында да бар, шушыларны укыйсыз да. Шушының белән инде баланы баштан аяк сыпырып куясыз, Аллаһ бирсә. Инде мәсәлән балалар түгел, әтияни үзен шулай үзен эшкәргә тиеш бит инде. Мәсәлән, ятыр алдыннан ниндирәк сүрәләр белән үзләрен эшкә тиешләр мәсәлән. Менә Аллаһның рәхмәте булсын, менә яңа гына әйтеп үткән сүрәләр, шул Әл-Хам, Аятул Курси, Кул хуаллаһ фәләк нас, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм укып, үзен үк баштан аяк инде сыпыра торган булган. Ягъни шушы сүрәләрне уку, шушы сүрәләр белән инде әлбәттә үз-үзеңне эшкәрүдә була. Инде чыннан да без үзебезнең тамашачыларыбызга бары тик саулык сәламәтлек теләп калабыз. Күз тиюләр, бозымнар, сихерләр булмасын. Инде булса, менә безнең хәзрәт әйтмешли, я үзең, я инде эшкәрә белгән берәр имамга барып, эшкәртеп, шулай сәламәтлекне кире кайтару булсын. Ничек кенә булмасын, ул сәламәтлекне Аллаһ Тәгалә биргән онытмаска иде. Шуңа күрә дуга кылып, я Раббым, миңа сәламәтлекне кире кайтар дип дуга зур корал булып тора бу очракта. Инде Аллаһка шөкер шушындай җавап иреште, без аны кабул итеп алабыз һәм әлбәттә үзебезнең гомеребездә, тормышыбызда гамәлгә дә кертсәк иде, ягъни шулай итеп сүрәләр белән үзебезне эшкәреп, туры итеп кенә инде алга таба яшәргә насыйп булсын, без дә үзебезнең программабызны дәвам итәбез. Адилов хәзрәт, безгә тамашачыларыбыз шушындай сорау җибәргәннәр. Кеше киткәч җыештырырга ярамый диләр. Исламда мондый карар бармы? Сән кунаклар килде, матурына утырдык һәм кеше киткәч инде. Бу актуаль мәсьәлә. Бу сорауда ни өчен? Чөнки халык арасында шундый мәсьәлә бар, ягъни рым-шырым, ышанулар, хөрәфәтләр. Бу гадәти. Ни өчен? Чөнки әгәр дә без карасак, үзебезнең халкыбызның мәсәлән тарихын бер гасырны гына алып, дин кысылган чордан башлап, безнең әби-бабаларыбызның диннәре булган, алар динне тотып яшәгәннәр. Һәм шушы динне аңлау, менә безнең аны инде әти-әниләр, әби-бабайлар белә, ул дин дип атала. Кешенең дине, кай вакыт инде аны мин шушы сүзне әйткәндә, менә динеңне алабыз дип истә калган, мәсәлән, динеңне алабыз. Ни өчен шулай әйттеләр дигәндә, дин нәрсә ул? Дин динне аңлау. Ягъни тормышның яшәү рәвеше, мировоззрение, кругозор шикеллек. Әгәр дә инде кеше начар эшләде икән, димәк аның дине дөрес түгел, ул динен алырга кирәк килеп чыга. Мәсәлән, монда да безнең хөрәфәтләр мәсьәләсенә килгәндә, һәрберсе аларның ниндидер бер әдәп, әхлакка бәйле. Әби-бабайлар алар динне дә белгән, динне дә белгән. Ләкин Совет дәүләте дип әйтәбез инде, динне тыйган заманнан алып, ул динне сөйләргә ярамаган. Ләкин әти-әниләр безгә, әби-бабайларыбыз алар динне җиткерергә тырышканнар, шушы динне аңлатырга тырышканнар. Ләкин әйтмәгәннәр, дин шушылай куша яки дин шушыңа өндий, шулай намазын җиткерергә ярамаган, уразаны җиткерергә ярамаган, мәсәлән, закат, хаҗны җиткерергә ярамаган, дини тәгълиматларны җиткермәгәннәр, ләкин динне өйрәткәннәр. Менә шулай ярый, менә булай ярамый, менә булай ярый, менә булай ярамый. Һәм хәзерге көндә шул ук өлкәннәр, мәсәлән, 40-90 еллар дингә рөхсәт бирелде. Ләкин шул вакытта мәчетләребезгә тартылды бабайларыбыз, кемнәрнең дине бар иде. Алар аятын да белми, алар хадисен дә белми, ләкин аларның дине бар. Менә шушы халәттә килеп чыкты шундый бер каршылык. Яшь егетләр 2 аят, 3 хадис укыйлар да, киләләр дә бабайга әйтәләр. Аятта булай язылган, хадистә булай әйтелгән, булай тиеш.
абзый белә алай ярамый икәнен, кулын йодрыклап тота, шулай бит ул аны төрлечә туктатырга мөмкин, ләкин нәрсә, аятын да, хәдисен дә белми, әйтә алмый, ләкин күңелендә аңлый, булай дөрес түгел икәнен, ягъни бу дин дөрес түгел. Инде яшь егеткә аңлата алмый, аныңча аятын әйтә алмый, аныңча хәдисен китерә алмый, ләкин соңгы арада Аллаһка шөкер, менә мөфтиятебез тарафыннан, Камил хәзрәт тарафыннан шактый гына инде хезмәтләр эшләнә, мәсәлән, Хузур нәшриятында безнең китаплар бастырыла. Бу бик алгарыш, инде Аллаһка шөкер, Җәлил хәзрәтебез дә төрле мәсәлән, карарлар белән, үзенең вәгазьләре белән халык күңеленә динне йомшак итеп, матур итеп җиткерә. Шуңа да халкыбызның хәзер дин һәм дин бергә тәрбияләнә. Хәзерге вакытта инде андый кискен мәсьәләләр хәтта инде Аллаһка шөкер безнең халкыбыз арасында да килеп тумый. Ләкин әлеге сорау әлбәттә инде ул кайбер хорафатларга бәйле дисәк була. Мәсәлән, кеше киткәннән соң әйтик җыештырырга ярамый. Әйдәгез уйлап карыйк, ни өчен җыештырырга ярамый? Менә монда әйтик инде бусага аркылы күрешергә ярамый, кич белән идән себерергә ярамый, шушындый мәсьәләләр. Кич белән ни өчен идән себерергә ярамый? Менә күз алдына китереп карагыз. Кич белән әйтик инде безнең килен идән себерә. Иртә белән кайнана уянгач карый, идәндә шүп калган. Иң беренче нәрсә була? Кайнана карый, әйтә, идән себерелмәгән, идәнне себер. Килен әйтә, мин себердем ди. Нәрсә килеп чыга? Ике арада каршылык килеп чыга. Ягъни бу ниндидер тавыш китереп чыгара. Шуңа да кич белән идән себергәнче, ул вакытта сукыр лампа, ул вакытта хәзерге шикеллек, инде безнең яктырту җиһазлары юк, ул вакытта андый утлар юк. Шуңа күрә сукыр лампа яки инде чыра яндырып, шушылай торып идән себергәннәр. Шуңа көн яктысында себерерсең, анда инде бөтен җир күренә торган була. Шуннан килеп чыккан һәм тупсы аркылы күрешү, мәсәлән әйтик. Тупсы аркылы күрешү. Кайбер яшьләр әйтә, мин аңа ышанмыйм, диндә ул юк. Әйе, диндә ул юк, ләкин тупсы аркылы күрешү. Әгәр дә без моны уйлап карасак, бу нәрсәгә китерә? Әгәр дә сиңа кунак килгән икән, ул синең бусагыңда басып тора икән, мәсәлән, фатирдамы, йорттамы, яки син аның янына чык. Әйт, мәсәлән, минем өйдәм анда хатын бар, балалар бар, аларның гаурәте ачык, мәсәлән, алар янына кертә алмыйм мин сине. Яки янына чык инде, яки нәрсә? Яки үзең керт. Әйдә кер, өйгә кереп сөйләшәбез һәм ихтирамлап, зурлап инде аның белән күреш. Менә бу кунакка карата хөрмәт, ягъни сиңа килгән кешегә хөрмәт. Аны хәтта соңгы арада менә бу кәрәзле телефоннар белән дә бәйләргә була. Күп вакыт без менә шулай тере аралашуны әйтегендә сөйләшәбез кем беләндер һәм безгә кемдер шалтырата. Бу шалтыраткан кеше ул безнең вакытыбызны урлый килеп чыга, шулай бит. Күп кешеләр нәрсә эшли? Гафу ит, туктап тор һәм моңа игътибарны бирәләр. Менә әлбәттә инде һәркемнең вакыты кадерле. Һәм бу өлкәдә әгәр дә мин, мәсәлән, сезнең белән сөйләшкәндә миңа шалтыраталар дип телефонны алсам, әлбәттә инде теге әни яки әти яки минем өчен якын кеше түгел икән, мәсәлән, кемдер сабыр итәргә мөмкин, шулай бит. Шуңа күрә гафу ит, соңыннан шалтыратырмын яки соңыннан аралашырбыз. Сезнең белән миңа аралашу мөһимрәк, мәсәлән, бу мәсьәләдә. Шуңа күрә менә монда нәрсә эшлибез? Телефонга игътибар бирәбез икән, димәк, бу кеше ул икенче планга кайтып кала. Менә шушы хөрмәт йөзеннән. Шулай теге булса аркылы күрешүдә. Монда инде безнең мәсәлән сорау яңгырады. Кунак киткәннән соң җыештыру, мәсәлән. Кунак киткәннән соң җыештыру нәрсәне аңлата? Кеше яңа гына чыгып китте, син өйне җыештыра башлыйсың, кеше килеп керә икән ялгыш кына. Шулай бит. Ничектер инде кешегә уңайсыз булырга мөмкин. Шуңа күрә кунак китте икән, артыннан теге җыештырып кую. Әлбәттә җыештырып кую күркәм, җыештырып кую кирәк, мәсәлән. Чөнки хәзер яшьләр, мәсәлән, мин үзем яшь кеше буларак 4 балам бар, мәсәлән, башка иптәшләрем килә, балалары белән, мәсәлән, балалар инде әлбәттә өйнең астын өскә китерергә мөмкиннәр, шулай бит. Монда инде йокларга ятканчы барбер өйне бер кат тәртипләргә кирәк. Ягъни бу ниндидер бер диндә пәйгамбәрбез ярамый дигән яки Аллаһ Тәгалә Куръанда тыйган өлешләре булмаса да, ләкин бер-беребезгә карата әдәп, әхлак мәсьәләсендә без буларга игътибар итәргә тиеш. Ягъни әгәр дә мин моны эшләсәм, миңа килгән кунагым, ул миңа рәнҗемәсме, ул миңа үпкәләмәсме, мәсәлән, ул бу мәсьәләне аңлармы? Менә монда фақат бөтенесе Раббыбыз Аллаһ безгә әлеге мәсьәләләрне күңелләребезгә ирештерә. Ни өчен? Бу мәсьәлә белән без кемнедер мыскыл итәргә мөмкинбез, кемнедер рәнҗетергә мөмкинбез, кемнеңдер хакына керергә мөмкинбез. Шуңа күрә әлбәттә инде әгәр дә бу әдәп, әхлак ягыннан кемнедер мыскыл итәргә яки кимсетергә мөмкин икән, ул вакытта инде бу эшне калдырып торасың, шулай бит. Әгәр дә моннан мыскыл яки кимсетү юк икән, син моңа инде аюк акыл белән мәсәлән җавап бирә аласың икән, бу мәсьәләдә бернинди дә инде проблема иншаллах юк, Аллаһ бирсә. Менә инде мәсәлән шул эштә, офисларда андый бүлмәләрне карасак, гадәттә инде анда бусага юк та. Теге
ишеге бар бусага сыйгы инде. Ләкин шулай да теге ишекне ачып тиздән үтеп киткәндә кемдер кулын суза икән, тукта, бусага аркылы күрешмиләр дип теге тизрәк кереп, күрешеп кире чыгып китәләр. Бу чиракта инде бу хорафат дип кенә әйтеп, күрешәгә ярамый бу чиракта. Әлбәттә, менә монда да бит ашыккан вакытта мин тукта, мин үтеп кергә тиеш бусаганы, алай ярамый, динебез каршы килә, гынах була, ярамый. Менә гынах буламы дигән сорауга инде монда теге. Әгәр дә шушы миңа гынах була дип уйлый икән, монысы хурафат була. Яхшымы? Әгәр дә инде мәсәлән монда бернинди проблема юк дип, тиз генә үтеп китә икән, бу фақат кешенең игътибарлыгы һәм игътибарсызлыгыннан тора. Монда шундый хикмәт бар. Шушы миңа зыян салырга мөмкин, моннан миңа ниндидер зыян, монда минем ризыгым киселергә мөмкин һәм башкалар дип әйтәбез икән, әлбәттә монысы хурафатка кайтып кала. Ягъни бу инде арым-шарымнарга ышану булып кала. Чөнки инде теге күп кенә әйберне менә монда да шулай бит, кеше киткәч җыештырырга ярамый, ягъни гынах була, ни була, аны менә асылын һаман да шул нидә эзләр инде теге дин ягыннан, моңа гынах микән, савап микән, киресенчә инде теге кунаклар киткәч, синең бер тау җыештырылмаганында, юмаганында табак савыт булса инде һәм кунак киткәч җыештыра ярамый дип аны икенче көнгә калдыру, ул ничектер үзе үк теге сәеррәк була инде. Безнең бит инде халыкта, мәсәлән, татарда нинди генә әйтик инде карарны карасак та, ярый яки ярамый. Ярый димәк рөхсәт ителгән, ярамый димәк инде тыелган килеп чыга. Гарәп телендә мәсәлән фарыз бар, ваҗиб бар, ягъни һичшиксез инде эшләргә тиеш, аннан инде тиеш, аннан мәсәлән сөннәт бар, эшләсәң мәсәлән савап бар, эшләмәсәң гынах бар, аннары мәсәлән әйтик макрух дигән бар инде, мәндуб, мустахаб дигән гамәлләр бар, ягъни гадәти гамәлләр. Татарда безнең ике генә сүз, яки ярый, яки ярамый. Шуңа күрә безнең әби бабаларыбыз җиткергәндә дә менә булай ярый, менә булай ярамый, булай ярый, булай ярамый. Ягъни алар инде макрух, ягъни эшләмәсәң хәерлерәк булган гамәлдә дә кайбер кешеләр инде үзләренә харам куялар, ягъни тыелган, тулысынча моның өчен гынах дип, мәсәлән, макрух булган, ул алай эшләмәсәң хәерлерәк, мәсәлән, аның өчен күркәм түгел, шелтәле гамәл, мәсәлән. Шуларны кеше инде аңламау сәбәпле шушы сораулар килеп туа, әлбәттә. Инде сезнең шушы җавап белән, вагазыгыз белән вагазланып, безнең тамашачыларыбыз да истә калдырып, алдагы көннәрдә инде шушы ракурста, шушы юлдан барган насыйп булсын. Инде без аларга искренә төшерәбез. Без сездән сорауларны кабул итеп алабыз. Эфирда имамның сырык тапшыруы. Кунакта бүген безнең Радиф хәзрәт Тимергалиев, Купмара районының мөхтәсибе, безнең яраткан имамыбыз, укытучыбыз. Сез дәген үзегезнең сорауларыгызны безнең экранда булган адресlarga юллый аласыз. Без аларны кабул итеп, шушында студияда хәзрәтләр белән бергә шишербез, җавап кайтара тырышыбыз. Инде алдагы сорау: корбан чалганда тәһарәт яки гысл булырга тиешлеме? Менә бу мәсьәләдә әлбәттә инде сорау туа безнең корбан гына түгел, гомумән мал чалу. Чөнки мал чалу дигәндә кайбер кешеләр әле мал чалуга мәсәлән кемдер җиңелчә карарга мөмкин. Кемдер әлбәттә инде бик җитди карарга мөмкин. Менә бу мәсьәләдә нәрсә әйтәсе килә? Гомумән корбан чалу яки мал чалу булсын, илгәре заманны искә алсак, кайбер авылларда бар иде шундый кешеләр, алар фақат корбан чалып йөрүчеләр, мәсәлән, корбан гына түгел, мал чалып йөрүчеләр. Аларга хәтта чалу сөяге бирү дигән шушындый нәрсә, аңа 1-2 кило итен мәсәлән кисеп тә биргәннәр ул кешегә. Ни өчен? Чөнки әлеге кеше тугры кеше саналган, әлеге кеше иманлы кеше, чиста кеше саналган, чиста пөхтә. Ул һәрвакыт инде Аллаһ кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыйлып яшәгән һәм әлбәттә менә бу мал чалганда да бисмиллаһи Аллаһу акбар дип әйтү, кыйбла ягына карату, мәсәлән, кайберсе әйтик инде бу шарт түгел дип әйтсә дә, ләкин нәрсәне искәртәсе килә? Мәсәлән, кешенең dinli яки динсез булуы, намаз укымауы, гысыллы яки тәһарәтле булуы, булмауы мәсьәләсендә әлбәттә һәрбер хайванны Аллаһ Тәгалә бу дөньяга яралткан, аңа тән биргән, аңа җан биргән. Һәм әлеге хайван бу дөньяда мәсәлән яши, һәм безнең беребезнең дә хакыбыз юк. Әлеге хайванны инде халак итәргә. Халак итү, үтерү, шул ук сою, чалу һәм башкалар. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кайбер хайваннарны безгә хәлал кылган, ягъни без аларның итен ашарга тиеш. Әгәр дә без аларның итен ашамасак, димәк инде без бу дөньяда үзебезнең тәнебезне яшәтү өчен безгә авыр булачак.
Ләкин инде без үзебез теләп кенә һәрбер хайванны үтерергә хакыбыз юк. Булсын ул мәсәлән безгә зыян салучы хайван, булсын ул мәсәлән безгә хәләл булган шушы итен ашарга рөхсәт булган хайван. Ни өчен шулай дип әйтәм? Мәсәлән, әгәр дә тышкан, мәсәлән, шаян, йылан безгә зыян сала икән, шулай ук без аларны таяк тотып бисмиллаһи Аллаһу акбар дип сугып үтерә алабыз. Шулай бит. Әгәр дә инде мәсәлән, сыер, үгез, дөя, кәҗә, сарык, тавык, үрдәк, каз, алар безгә хәләл кылынган. Шулай ук без нәрсә эшлибез? Бисмиллаһи Аллаһу акбар дип, ягъни Аллаһ исеме белән, Аллаһ бөек дигән сүзләрне әйтеп, мин түгел, Аллаһ кушканга гына сине хәлак итәм, эй хайван, эй җанвар, синең исемең белән дип, мин түгел, минем эшем түгел, синең рөхсәтең я Раббым дип, шушындый исем белән чалабыз икән иншаллах. Ул вакытта әлбәттә әлеге хайван Аллаһ ризалыгы өчен чалынган була, һәм аның ите хәләл була, һәм бу чалучы үз өстенә үтерүче гөнаһын алмый. Әгәр дә кеше Аллаһ исемен искә алмый икән, һәм хайванны үзе үтерә икән, ягъни инде булай гына суеп җибәрә икән, димәк инде әлеге кеше үтерүче була, һәм әлеге хайванның ите ашарга, кулланырга гомумән харам була. Аның бөтен ите, тиресе һәм башкалар нәрсә бар әлеге хайванда, ул харам була. Ягъни ул үләксә хөкемендә була. Шуңа күрә безнең динебез чисталык, паклык дине. Ни өчен әлеге сүзләр әйтелә? Менә кай вакыт инде сорау бирәләр, хәзрәт, чалганда кем чалырга тиеш, нинди кеше чалырга тиеш, намаз укучы чалыргамы, намаз укымаучы чалыргамы, гысыллеме, тәһарәтлеме? Әлбәттә инде намаз укучы кеше ул һәр вакыт гысылле, һәм инде әлбәттә шушындый эшкә барганда ул тәһарәтен алып бара. Шулай бит? Ягъни мал чалырга бара икән, ул тәһарәтен алып бара, килеп чыга. Һәм карагыз, менә мин үзем дә мал чалучы буларак, инде мал чалучылар мине аңлар, кем үзе мал чалмаган, аны аңлый алмый. Ул, мәсәлән, улы мал яткач, ул инде ярар, син мине чал инде дип, рәхәтләнеп дүрт аягын сузып ятмый. Ул әлбәттә инде тыпырчына, ул әлбәттә инде карыша, бер җанварның да, бер хайванның да, бер кешенең дә булай гына үләсе килми. Шуңа күрә, әгәр дә кеше иманлы икән, күңеле тәрбияле икән, әгәр дә ул инде Аллаһ кушканнарны үтәп килгән икән әлеге мал янына, әлбәттә аның ниятендә бисмиллаһи Аллаһу акбар дип чалу, шулай бит. Һәм ул ялгыш кына да шушы малны мәсәлән чалганда башка сүз кыстырмаячак, яки инде әлеге сүзләрне теге башка сүзгә алмаштырмаячак. Ни өчен? Монда бит баш тотучы да бик мөһим. Әгәр дә ул башны мәсәлән тотучы, ышанычлы кеше түгел икән, бу чалучыга да уңайсыз мәсәлән. Шуңа күрә инде малны чалганда иман әхле, намаз укыган кеше, ул инде бисмиллаһи Аллаһу акбарны һичшиксез Аллаһ бирсә әйтәчәк. Ни өчен? Чөнки кешенең иманын без әйтәбез, ул күңелдә дип, ләкин иманның билгесе кайда? Иманның билгесе телдә. Әгәр дә теле дөрес икән, димәк инде иншаллах күңелдәге иманы дөрес. Чөнки карагыз, бу яшьләр телендә лайфхак дип атала инде мәсәлән, иманны, күңелдәге иманны ничек беләбез дигәндә, мин аны вагазларда да әйтәм инде, Җәлил хәзрәткә дә әйттем бу мәсьәләне, ул бераз инде башкачарак җавап бирсә дә, ләкин урамда барганда, әгәр дә аяк таеп китә икән, иң беренче авыздан нинди сүз чыга, димәк инде күңелеңдә шушы дигәнне аңлата. Димәк, карагыз, әгәр дә кеше мәчеткә йөри, намаз укый, уразасын тота, Аллаһ кушканнарны үтәп яши икән, иншалла аның нияте, аның күңеле дөрес, ул инде мал чалырга килгәндә әлбәттә инде гысыллы, тәһарәтле булып килә. Әлбәттә без дә, мәсәлән, ит алганда, әлбәттә шушындый хәерле итне алырга телибез. Әгәр дә безгә сайлау була икән, мәсәлән, бар ит, кем мәсәлән инде намазларын да укымый, кем мәсәлән инде динне тотып яшәми, аның чалган ите бар һәм намаз укыган кешенең мәсәлән, шул инде әйтик инде гысыллы, тәһарәтле булган кеше мәсәлән әйтик чалган ит бар, шулай бит сайлау. Без әлбәттә кайсын карыйбыз? 10 сум, 20 сумга кыйбат булса да киласы, әлбәттә менә шушы итне сайлыйбыз. Ни өчен? Чөнки без үзебез яхшы яшәргә телибез, үзебезнең балаларыбызны яхшы яшәтергә телибез, һәм инде үзебезнең нәселебезне яхшы яшәтергә телибез. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бер әйткән хадисе бар: әгәр дә бала харам ашап үсә икән, үскәч аның кеше әти-әнисенә каршы борылыр дигән. Менә моннан без инде үзебез дә сакланырга тырышабыз һәм балаларыбызны да саклыйбыз.
Шуңа да менә авылларыбызда да әгәр дә без әйтсәк, менә безнең корбан чалучылар булсын, мәсәлән әйтик, мал чалучылар, гомумән шалып йөрүчеләр булсын, әгәр дә без үзебезнең малыбызны чалганда шушы ихлас, чын ышанучы кешегә әйтеп, аның кулыннан чалдырсак, мәсәлән, шалып йөрүчегә чалдырсак, әлбәттә үзебезнең дә күңелебез тыныч булачак, үзебезнең инде гаиләбезгә дә әлбәттә хәләл, хәерле ит ашатачакбыз иншалла. Минемчә инде тамашачылар шундай теге кирип китеп тыңлаганнардыр. Бигрәк тә әле нәкъ менә аларга карап, менә шулай дип аңлатканда, күзгә карап сөйләгән кебек була бит әле менә. Кара хәзрәт миңа әйтә бит монда дип тыңлап утырганнардыр. Чыннан да хәзрәт тагын шунда бер очрак бар бит инде, кеше менә әйттегез, күңелендә бардыр аның бүтән сүз кыстырмастыр ул һәм шуны әйтәчәк. Мәсәлән, мусульман кешесе чыннан да шалам дигәндә генә я анда үгез тагын нәрсәдер булды, һәм әйтмичә суеп җибәрде ди. Менә әйтмәде. Ләкин ул мусульман намаз укый итә, менә әйтергә унытты. Бу очракта нәрсә? Бу очракта инде безнең намаздагы шикеллек хөкем, мәсәлән, без намазга киләбез, өйдән чыгып киткәндә без инде ниятлибез өйлә намазын укырга дип шулай бит. Мәчеткә килеп кергәндә күрәбез, җәмәгать мәсәлән инде баскан, камәт әйтелгән, имам намаз укып тора. Һәм ашыгып килеп, кайбер кеше ният әйтергә дә онытмый, тәкбир әйтеп намазга керә. Бу очракта нәрсә? Ул бит инде ниятләде өеннән шушы өйлә намазына килергә, өйлә намазын җәмәгать белән имам артыннан укырга, ягъни ул ниятләп килде. Монда да кеше өеннән чыкканда яки шушы мал каршына килгәнче ул ниятли, хәзер мин чаласы, бисмиллаһи Аллаһу акбар дип шалам. Әлбәттә дөрес әйтәсез. Кайбер кеше хәтта инде хәтерләми шалып җибәргәч тә шул ук үзебезнең дуслар иптәшләр, мин нәрсә дип әйттем, әйттемме мин, юкмы дип шикләнә мәсәлән. Әлбәттә син ниятең бар идеме әйтергә? Бар иде. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ кабул итсен. Чөнки һәрбер кеше инде кычкырып әйтеп җитешмәскә мөмкин. Кемдер көндәлек әлеге эшне эшләмәскә мөмкин. Шуңа күрә иншалла нияте бар икән, Аллаһ тәгалә инде калган кабул итсен. Амин. Амин шулай булсын. Һәм инде тиздән безнең Алла бирса, шул хаҗ айлары якынлашса, корбан җитсә инде шушы киңәшләр һәр кешегә дә ирешсә иде. Амин. Амин. Менә монда шундыйрак сорау килгән хәзрәт, нәшитләрдә кораллар кулланса, бу гынах булырмы? Бу кораллар дигән сүз инде уен кораллары, мәсәлән, музыкаль уен кораллары турында сүз бара. Бу мәсьәләдә инде ачыклык бар. Монда мөфти хәзрәтебезнең дә инде фатвасы бар, Җәлил хәзрәтнең дә инде әйткән сүзләре бар. Әлбәттә, музыка уен кораллары ул инде тыелган булу сәбәпле аны без хәләл кыла алмыйбыз шулай бит. Ләкин әлбәттә, мәсәлән, мөнәҗәтләр әйтү, шулай бит үз тавышың белән инде нәрсәдер әйтү, аңа каршы килә алмыйбыз, чөнки инде шул ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламнең хәдисләр бар бу мәсьәләдә. Шул ук вакытта, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләнең аяты бар Коръәни Кәримдә, Луқман сүрәсендә, ولا تشتري له ولا حديث дигән инде начар сүзле, начар мәгънәле, мәсәлән инде сүзләрне әйтик, әйтемнәрне, инде шигырьләрне, җырларны таратмагыз дигән, ягъни начар мәгънәле булмасын ул, начар сүзләр әйтелмәсен һәм башкалар. Музыка уен коралына килгәндә ул шайтанның бер инструменты булып тора, ягъни кешене үзенә җәлеп итү, яки Аллаһны оныттыру, мәсәлән, яки аны ниятеннән башка якка борып җибәрү, яки инде аның ныклы бер ниятен бозып җибәрү һәм башкалар, ягъни кемдер инде музыкага ләззәтләнә, шулай бит, һәм башкалар. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә музыка уен коралларын инде әлбәттә дин тарафыннан бу рөхсәт юк бу мәсьәләдә. Мәсәлән, шул әйттегез, мөнәҗәтләрне үз тавыш белән көйләү, чөнки мәсәлән, шул мәүлид бәйрәмнәре, ни бәйрәмнәре, без касидәләр, ниләр укыйбыз бит инде бу очракта инде үз тавышың белән шушы касидәләрне көйләп уку рөхсәт ителгән. Монда бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям заманыннан да бар инде шундый бер тарихи вакыйга. Әбу Бәкр кайтып кергәч, килеп кергәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи йортына күрде, хатын-кызларның инде мөнәҗәтләр әйтеп утырган, һәм алар сез Аллаһның илчесенең мәсәлән йортында нәрсә эшлисез дип, алар мәсәлән әйтик инде бәйрәм иттеләр үзләренчә. Шул вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи инде тыймады, ягъни шушы эшне, шуңа күрә без дә инде әлеге эшне тыя алмыйбыз. Менә хәзрәт, без сезнең белән икебез шушы студияда утырабыз, ләкин менә эш
мәсьәләсе бит инде ул төрлечә булырга мөмкин, бу мөмкиндә бер бүлмәдә хатын кызда ир-атта утырырга мөмкин. Ничек кенә булмасын, безнең тамашачыбыз шундый сорау биргән. Эш урынында хатын кыз белән ир-атка, ягъни коллегаларга бер бикләнгән бүлмәдә бергә калсалар буламы дигән. Монда мәсьәлә ничек, әгәр дә инде мәхрам булмаса, хатын кызның шит ир-ат белән хатын кызга бер бүлмәдә бикләнеп калу рөхсәт ителми. Чөнки монда да без беләбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламның хатыны Гайша анабыз аңа бәйле хәлне, чөнки ул сәфәргә чыккач, мәсәлән, шушы туктаган урыннан читкә китте, шулай бит. Ул читкә киткәндә карван кузгалып китте, мәсәлән, ләкин бар иде бер сахаба, ул һичшиксез шушы арттарак калып, күпмедер вакыт шушы урында торып, аннары гына китә иде, мәсәлән, ул Гайшаны күрде, ул аны инде аннары утыртып килде, һәм шуннан сүз чыгардылар, мәсәлән, имеш Гайша анабыз инде зина кылган. Әлбәттә, ул Гайша анабызга да авыр булды, Пәйгамбәр саллаллаһу да авыр булды, ләкин Аллаһ Тәгалә Коръәндә ачыктан ачык әйтте, шушы гаепләү турында, һәм менә шушы хәлгә калмас өчен, шушы эшләрне әлбәттә без нәрсә эшләргә тиеш? Дин безне шушындай авыр хәлгә калдырмас өчен аны тыя. Ягъни ниндидер безнең ярар инде хәзрәт, ярар инде эшлиләр бит инде алар, ярар инде ник каршы киләбез соң инде дип түгел, нәкъ менә алдан ук Аллаһ Тәгалә кисәтә, мәхрам булмаган, ягъни аңа рөхсәт ителмәгән, теге нәрсә дип әйтим, никахланырга әгәр дә инде рөхсәте булмый икән ул хатынга, димәк анда бергә калырга рөхсәт ителә, әгәр дә шул хатынга никахланырга рөхсәт ителә икән, димәк инде зина куркынычы булырга мөмкин, бу вакытта әлбәттә алар бер бүлмәдә кала алмыйлар. Монда инде бу мәсьәләне артык куертып табылмый. Бу чиракта без киресенчә хәтта ки Йосыф алейһиссалам белән Зөләйханың да тарихын искә алабыз, анда да шул хәл булды. Шул ук сез әйтмешли, яла ягу гына булып калды, ләкин шул куркынычы булды бит. Шуңа күрә инде бу мисаллар безгә киресенчә искә төшереп торадыр. Дөрес әйттегез, менә Йосыф һәм Зөләйха кыйссасы ачыктан ачык мисал, 7 кат ишеккә ябып куйса да, Йосыф нәрсә эшләде, ул бүтән яшь егетләргә аны әйтергә кирәк, Йосыф карт бабай түгел иде. Йосыф яшь егет иде, шибәрлеге бар иде. Әле аның шибәрлеге бит ул дөньяда андый шибәр кеше юк. Мәсәлән, Йосыфка Аллаһ Тәгалә иң шибәрлекне бирде. Зөләйха аның шушы шибәрлегеннән кулланырга теләде, ләкин Аллаһ Тәгаләдән мин куркам диде. Аллаһ Тәгаләнең газабыннан куркам диде һәм шушы эштән фақат Аллаһка сыенды. Шуннан бит инде Аллаһ Тәгалә әлеге эштән саклады. Ягъни монда әле турыдан-туры инде алар зинага, мәсәлән, әйтик, Зөләйханың теләге иде. Монда без әйтәбез, зинага сәбәп булмасын өчен, шушы зинага Аллаһ Тәгаләнең бит инде безгә әйткән сүзе бар: "Ва ла тaqrabu зина". Зинага якын китерә торган һәрбер эштән без ерак булырга тиеш. Менә бу мәсьәләдә әлбәттә инде кемдер гаепләп, кемнеңдер яла ягу, кемнеңдер сүзенә кергәнче бу эштән әлбәттә сакланырга кирәк. Менә сез инде махрам темасын күтәрдегез, безнең тамашачыбыз шулай ук менә махрам дигән темага күтәреп сорау язган, укып китәм. Махрам булмаган туганнар күрешкәндә кочаклыйлар, яисә аркадан сугып куялар. Моны ничек туктатырга, яки артка чигенеп китергә, мәсәлән, килә башлаганда инде. Бәлкем туган булгач, мәсәлән, шул двоюродный, троюродный абый-сеңлеләргә карата андый мөнәсәбәт ярыйдыр да дигәннәр. Бу мәсьәлә шулай ук бик кызыклы мәсьәлә. Ни өчен? Менә мәхрамның кем икәнен аңлау кирәк. Шулай бит әлбәттә тамашачыларга да мәхрам дигән сүз, ягъни инде аңа өйләнергә, аңа никахланырга харам булган кеше. Мәхрам булмаган, димәк, аңа никахланырга рөхсәт ителгән. Әгәр дә яшь егет, мәсәлән, мин үзем яшь имам, шулай бит инде кай вакыт йортларга барасың, кунакка барасың, ул яшьтәге апалар киләләр, әбиләр киләләр, күрешәләр, аркадан сөяләр, мәсәлән. Әлбәттә инде әгәр дә моны матур итеп аңлатсаң, матур итеп җиткерсәң, мәсәлән, матур итеп җиткерә алсаң, шушыңа мөмкинлегең булса, әлбәттә инде моны матур итеп аңлату кирәк, шулай бит. Чөнки ике куллап күрешергә килүчеләр дә бар, мәсәлән, хәзрәт, сәламу алейкум дип. Олы кешегә без инде кай вакыт каршыда килмибез, чөнки ул яшьтәге апа хөрмәт йөзеннән, мәсәлән, минем әни урынына гына түгел, әби урынына ярый торган апа, мәсәлән,
гомумән яшь кызлар белән күрешү, мәсәлән, яшь егеткә яшь кызлар белән күрешү, яшь кызларга яшь егетләр белән күрешү, аркадан сөю яки кочаклап алу, бу инде әлбәттә без монда билгеләнгән границаларны белергә тиеш, ягъни куелган икән, ул бит безгә нәрсә өчен шаярып түгел, билгеләнде Аллаһ Тәгалә тарафыннан, нәкъ шушы мәхрәм булмаган икән, димәк, анда күрешергә ярамый. Шул ук, мәсәлән, никах, мәҗлесләр үткәргәндә бергә утырырга мәстәл артында, бергә утырмаска мәстәл артында нәрсә эшләргә никахта ярар инде хәзрәт, әйдә инде безнең никахта гына туганнар бит инде без дип, ләкин бит анда бөтен кеше туган түгел. Мәсәлән, табын артында утыралар яки шул бер мәҗлестә кемнеңдер иренә ошамаска мөмкин. Мәсәлән, бер ир килде, хатынын кочаклап алды, мәсәлән, ничек инде алай шулай бит. Әгәр дә чын ир икән, анда бит инде көнчелек булырга тиеш үзенең хатыны өчен, үзенең кызы өчен, үзенең баласы өчен, мәсәлән, ничек инде минем хатынны башка чит ир кочаклый, мәсәлән, һәм бу нормаль, бу шулай булырга тиеш. Димәк, без яки үзебез бузылып беткән булабыз инде, яки инде дөм үзебезнең хатыннарыбызны хөрмәт итмибез, яки үзебезне хөрмәт итмибез килеп чыга. Шуңа күрә, әгәр дә без моңа юл куябыз икән, рөхсәт бирәбез икән, алга таба бу инде нәрсә, әлеге дә баягы беренче сораудагы шикелле, зинага якын килмәгез дип, шушы зинага нидер бер этәргеч булырга мөмкин. Без исә дәвам итәбез. Инде экраннарда күреп торасыз безнең адресларыбызны. Шуннан да килгән сораулар бик кызыклы, шитрекле, кайбер очракта бәлки без көн сайын күреп ияләшкән әйберләргә каршы киләдер, чөнки шариғат, гореф-гадәт дигәндәй, ничек кенә булмасын, тапшыру шуның эчендә имамнан сорык дип атала, ягъни бу өлкәдә гыйлеме булган, шушы өлкәдә берничә ел рәттән гыйлем алган кешеләрдән без сездән килгән сорауларны аларга бирәбез, алардан җавапларны алабыз. Инде шушындый сораулар күп булса, аларны менә языгыз үзегезнең экранда булган адресларга. Әлбәттә, без аларны укып, хәзерләп бергә шушында җавап кайтарырга тырышырбыз. Радиф хәзрәт, инде бик күңелле генә бара әңгәмә, чөнки чыннан да сораулар бик күңелле, бик кызыклы, четерекле. Менә ничектер халык үзенең тормышында булган әйберне күреп, инде хәзер менә адым атлаганчы башта уйлый, тукта, бу ярый микән, бу ярамый микән, менә булай эшләргә ярый микән, хәзрәттән сорыйм әле дип инде, шуңа күрә инде тапшыруыбыз атала, имамнан белик дип, имамнан сорыйк дип инде, алга таба да дәвам итәбез. Менә шундый сорау килеп ирешкән. Кемдер ашаганда сөйләшергә ярамый ди, кемдер киресенчә сөннәт буенча сөйләшү кирәк ди. Кайсы фикер дөрес дип безгә язганнар? Менә ашау да шулай ук без аңларга тиеш, ягъни ризык ашау беренчедән Аллаһка шөкер итәбез, ризык кабул итәргә мөмкинлегебез булганга. Икенчедән ашарга ризыгыбыз булганда, чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля безнең кавымга, безнең нәселгә, безнең буынга дип әйтик инде күрсәтте ачлыкны. Хәзерге вакытта без мул яшибез, хәтта балалардан сорасаң, менә хәзерге безнең яшьләрдән ачлык нәрсә ул дип, кайберсе әйтә, бәрәңге белән ипи генә ашап торудыр дип, шулай бит, чөнки әбиләр әйтә, алабыта ипи ашадык, шәрик бәрәңге ашадык, шулай бит. Алар инде теге бәрәңге пюрасы белән, мәсәлән, бер телем ипи дип күз алдына китерә. Бар шундый әйтүчеләр, хәтта ипи юк иде ашарга дигәндә, мәсәлән, дигалайса, ничә пирожки ашап тормагыз, пирожный ашап тормагыз. Әле киресенчә теге ипи булмагач, майны колбасага яктыгызмы дип тә сораучылар бар. Андый сүз дә бар, мәсәлән, теге икрагын ашап торгансыздыр инде дип. Шуңа күрә менә бу ашау, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә биргән бер нигъмәт. Ашар алдыннан да без нәрсә дибез? Бисмиллаһ әйтәбез, Аллаһның исемен искә алабыз. Хәтта инде дуасы бар: Аллаһумма барик лана фима разактана, я Раббы, шушы безгә биргән ризыкка үзең бәрәкәтеңне бир дип, мәсәлән, без инде Аллаһка дуа кылып ризыкны ашый башлыйбыз. Ашаганда уң кул белән ашыйсы, әлбәттә инде уң кул белән ашау. Ягъни ашаганда уң кул белән ашау һәм ашау барышында сөйләшергәме һәм сөйләшмәскәме дигән сорауда, әлбәттә, мәсәлән, һәрбер нәрсәнең бар шиге. Авызга ризык капкач, шәйнәгәндә әлбәттә сөйләшү ярамый. Ләкин инде күпмедер шәйнәп йоткач, мәсәлән, инде ризыкны ашаган арада, шулай ук кемгәдер сорау биреп, аңа җавап алу һәм сөйләшеп утыру үзара килешә. Совет заманында әйтәләр иде: "Когда я ем, я глух и нем". Шулай бит, мин ашаганда, мин ишетмим дә, мин сөйләшә дә белмим. Бу ни өчен? Кердең столовойга, тиз-тиз генә ашадың да, тиз-тиз генә чыгып киттең. Ләкин ризыкның шундый бер хикмәте бар.
безнең ашказаны мәсәлән ашарга сорый. Без ашауны кабул итәбез һәм мәгълүмат кемдер әйтә 20 минут, кемдер әйтә ярты сәгатьтән соң гына ул баш миенә менеп җитә, ягъни синең тамагың тук инде дигән. Мин тукландым дигән. Шуңа күрә әгәр дә без тиз генә 5 минут эчендә күп ризык ашыйбыз икән, без үзебез дә тоябыз, аннары эчебезнең авыртуын шулай. Ягъни ризыкны без шәйнәп бетереп, әлбәттә инде шушы ризыкны ашаган арада кем беләндер үзебезнең мәсәлән каршыда утыручы кеше белән сөйләшеп, аралашып, ниндидер фикер уртаклашып, әкрен генә ашап, үзебезнең чын мәгънәсендә туклануыбызны аңларга тиеш. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, ашказаны 3 өлешкә бүлегез, бер өлешендә ризык, бер өлешендә су, бер өлешендә һава булсын диде. Шуңа күрә ашказаны әгәр дә 3 өлешкә бүләбез икән, димәк инде безнең ашказаныбыз эшләргә дә җиңел була, димәк инде безнең үзебезгә дә тамагыбызга, карныбызга дип әйтәбез, вакытта җиңелгә туры килә. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә тәртип ничек? Ашаганда авызда ризык бар икән, чәйнәгәндә без сөйләшмибез, чөнки ул очып китәргә мөмкин, чыгарга мөмкин, һәм гомумән сүзебезне кеше аңламаска мөмкин. Инде чәйнәп йоттык, шулай бит кем беләндер сөйләшеп алдык, тагын авызга ризык капканда, әлбәттә инде без сөйләшмәскә тиеш. Менә шушы мәсьәлә әлбәттә инде монда ассызыклана иншаллах. Шундый бер кыска гына сорау, чөнки безнең тапшырудагы менә хәзер вакыты бетә дип тора. Безнең сөннәт буенча, мәсәлән, этикет буенча татарларда, гомумән дөнья буенча безнең бар. Иртә белән ашау, обедта ашау, кич белән ашау, әле чәй эчеп алу дигәндәй бер дә бар. Ләкин сөннәт буенча көнгә менә 2 тапкыр яки 1 тапкыр яки 3 тапкыр ашарга кирәк дигән әйбер бармы? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманында менә ашау дигәндә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям күбрәк ураза тотуга игътибарны бирә иде. Дүшәмбе атна кич айның урталарында мәсәлән. Һәм инде ашау булганда ашый иде, булмаганда ашамый иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям яраткан ризыклары бар иде. Мәсәлән, сөт ризыклары ашарга ярата иде, кабак ярата иде. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның шундый көннәре булды. Әйтик, Гайша анабыз әйтә, 40 көн безнең өйдә учак кабынмый иде. Учак кабымагач, димәк, җылы ризык ашарга пешми иде. Җимеш, су эчеп торалар иде. Шуңа күрә ризык бар икән ашыйбыз, ләкин ризык бар икән, димәк инде ашамыйбыз килеп чыга. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга бер вакыт Җәбраил фәрештә килеп әйтте, "Дирисеңме?" ди. Мәккә һәм Мәдинә үзәнлеген Аллаһ Тәгалә алтын белән тутыра, үзеңә, бөтен нәселеңә, бөтен кавымыңа, бөтен өммәтеңә җитәр дигән. Шушындай тәкъдим Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям уйлап җавап бирә. Мин телим бер көн аш булыйм, бер көн тук булыйм. Аш булганда, "Я Раббым Аллаһ, үзең миңа хәерле ризыгыңны биреп, Раббым Аллаһтан сорарга, ә инде тук булганда Аллаһка шөкер, Раббым сиңа шөкер, сине ризыкландыручы" дип аны мактарга. Менә хикмәт шунда. Ягъни инде ризык дигән нәрсә хәзерге көндә без төрле диеталар дибез. Ни өчен? Чөнки инде ризыгыбыз күп. Без аны бүләбез, мәсәлән, монсын ашарга ярый, монсын ашарга ярамый. Менә біз әйттек инде аны ашказан 3 өлешкә бүлдек. Шушы 3 өлешне без инде тотарга тиеш, артыгын ашамаска тиеш иншалла. Инде шушындай киңәшләр нотасында без тапшыруны тамамлыйбыз. Шуннан да бик кирәкле, бик шундай файдалы мәгълүмат бүген алдык. Тамашачыларыбыз да аны бәлки дә хәтта язып та баралардыр әле. Менә бит ничек эшләргә кирәк, менә бит нинди дөрес җавап икән дип, шушындай җаваплар өчен, инде безнең киңәшләрегез өчен без сезгә рәхмәт әйтәбез. Һәм инде шушы студияда тагын көтеп калабыз сезне. Монда сез әле әйтеп үткәнчә, теге ират белән хатын-кыз бер бүлмәдә теге бикләнеп утырырга ярамый дип инде. Без инде иншалла теге шулай дип ясарбыз иншалла. Монда иратлар гына булачак. Шуңа күрә гел сезне чакырып торабыз, килеп торыгыз. Ә безнең сораулашулар бик күп, әле алар теге менә шушы тапшыруны караганда да язалар, язганнары бик күп. Әле менә мин өлгермәгән сораулар да бик күп. Шуңа күрә сезне монда күрүбезгә бик шат һәм киләчәктә дә күрергә шат булачакбыз. Бүгенгә ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Кадерле тамашачылар, имамнан сырык тапшыруы шушының белән тамам. Без сездән килгән сорауларга җавап табарга тырыштык. Инде бүген өлгермәгәннәргә киләсе тапшыруларда шулай җавап табуны эзләрбез, дәвам итәрбез. Бүгенгә без белән сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.